Таланттар эзләйбез. Ошо көндәрдә бер артлы Мәшит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театры яңа пьеса эзләү утырасында Әмир Абдразаков исемендәге Башкортстан киностудияһы сценарийдар конкурсына игълан бирде. Драматурглар һәм сценаристлар кайда булган? Милли драматургия ни өчен көрсөктә? Бүген ошо һорауларга җавап эзләйбез. Һаумыгыз, эфирда интервью, студиялы Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы драматург һәм язучы, Рәсәйнең атказанган мәдәният хезмәткәре, Башкортстанның атказанган сәнгать эшмәкәре Наил Гайтбай. Һаумыгыз. Наил Әсхатович, шулай итеп бына кисә генә дип әйтик, бер артлы ике зур мәдәни усак сценаристлар һәм драматурглар конкурсы игълан итте тиһәктә була. Сын ни өчен бындай күрсәткә килеп терәлдек? Сәбәпләре нимәлә һеҙҙеңсә? Бұның сәбәптерін көп етіп сөйләргә була. Қысқасы шул, театрдарға йөнәлеш бирүсе органдар көсөрәк эшләргә тиештәр. Чөнки элек бина обком була торган, обком мәдәният министрлыгына боерайны, нигә башкорт авторларның әсәрләре юк дип. Бүген ана театрларның репертуарын күзәтү һизелмәй. Уларга анализ бирү юк кимәлендә. Һәм улар борсылмайдар. Күп театрдар рус әсәрләрен тәрҗемә итәләр, үзләре артистлар тәрҗемә итә, режиссер куя. Режиссер аны yerine yetkерә ул пьесаларны һәм шулай эшләйләр. Ягъни театр үзе аерым дөньяла яшәй, иҗатчылар үзләре аерым дөньяла, ниндидер бәйләнеш юк димәксез. Уларга әйтмәйләр, әйтәләр дә бәлки, но бик һизелмәй. Бына бу юлы улар адын яһагандар. Театр яңа пьеса эзләй, киностудия яңа сценарий эзләй. Оның һөҗүмтәһе булган инде ул. Мин әлбәттә аны булуын теләйм, ләкин менә 2000 елларның башында, 90 елларда мин үзем катнаштым 4 нәендә конкурсында академия театрының 4-һендә ләңдем. Уларның призы беренче урын алган пьеса куела, ләкин минем беренче урын алган бер пьесамды да куймаганнар. Гадәттә сынапта бына язучылар, драматурглар әйтә, без театрга язып алып барып бирәбез, театр куймай тиләр. Театр үз яһәтеннән инде драматурглар безгә яңа әсәр килтермәй тиләр. Бuna ниндидер шундый хак өстән талап булса, режиссерлар драматурглар белән эшләр ине. Режиссерлар битләр югары кимәлдәге профессионал белгечләр. Һәм уларның талаптары да югары. Талаптары һәм улар драматургка дөрес итеп аңлатырдар инде. Әле yerine yetmәгән пьесаны югары кимәлгә. Менә мин үземдә генә әйтсәм, мин тәүге 3 пьесам бик сибек булды. Сибай театрында, Сибайда яшәгәнем. Фатихсам Галаудинов дигән агай, режиссер. Ул мине шул пьесаның итешлекләрен күрһәтеп, 4-нче пьесам уларга куелды. Һәм моннан куелуы Фатихсам агай Галаудиновтан бик зур тырыш чыгарганда булды. Менә шуннан соң гына мин әкренләп драматургияны аңлап языша башладым. Димәк, драма әсәрен язу ул шул тиклем катмарлы процесс, закондары каты димәк. Каты һәм ана шуны режиссер белән бергәләп эшләргә, тәүге пьесада бигрәк тә режиссер белән бергәләп эшләргә тиеш драматург. Ул 4-нче, 5-нче пьесаларны үҙаллы яза башлый, аңлап. Менә Башкорт дәүләт университетында алган филология, драматургия турында белем менән генә пьеса язып булмай. Ягъни драманың жанрын өйрәнеп була, әмма язырга өйрәнү инде ул гамәли яктан кәңәшләр белән ныгытылырга тиеш. Моннан икенче яктан менә теге элекке режиссерлар, драматурглар белән эшләп белә иде. Менә Лек Валиевтар, Рафаил Айыповтар, Габдулла Гиләҗевтар, Вазих Кашапов, Сейфуллиндар. Менә 90 елларның адагында шул ул режиссерлар бөтенләй мәрхүм булды. Яшьтәр әле ул драматург менән эшләүдән тәҗрибәһен алманылар. Шуңа улар белмәйләр. Улар алып пьеса килә, улар юк, бу эш килмәй дип уйлыйлар. Оны бит эшләргә кирәк, yerine yetkirергә, ярдәм итәргә кирәк. Ул драматургияны яхшы белмәгән язучылар, ул бик күп автор, китап автор булса да барып өлгәшә алмай. Менә мин мәсәлән шул тәүге 3 пьеса алганда мин СССР Язучылар союзы ағзаһы инем, 4 китап сыккан инем, проза. Пьеса яда алмай инем.
Бұл эске ниндидер конфликт булган һәм һез уны хәл итәргә тырышкансыз. Эске конфликт түгел, мин белмәгәнмен. Театрның сәхнә кануннарын белмәгәнмен. Һәм башка теге образларга талаптарды белмәгәнмен, һәм башкалар. Режиссер иҗатчыларга ничек бүген ярдәм итеп була? Корылтай бына быел мәдәният һәм рухи мирас елында Мөхәммәтша Бурангылов исемендәге драматурглар конкурсын игълан итмәкче. Бына ошондай конкурста ярдәм итерме? Чөнки беләбез, һезнең Талкастагы драматурглар мәктәп белән эшләп килгәне. Ана шул мәктәптә һәрни тергезергә кирәктер түләйм. Онда бит алып барайнык һәрбер театрның баш режиссерын Талкаска икалнага. Ошо һәләтле булган прозаик шагыйрьләрдә парак яшәрәктәге 35-40-45 тирәһендәгеләрдә. Һәм һәрбер режиссер бер драматург белән эшләйне. Һәм һәрбер пьесаны тикшерәйне. Һәм нидән һуң семинардан һуң бер 4-5 пьеса сәхнәгә сыгарылайны. Ана шундай эш алып барырга кирәк. Аны төрле сәбәпләр аркасында аны бетерделәр. Һәм шунда тәүге пьесаларны язган драматурглар тукталып калды, чөнки улар белән эшне дәвам итмәделәр. Конкурс ул кирәкләнмәкәй, ләкин моны мин конкурска тиклем әзерлек этабы булырга тиеш дип исәпләйсез, димәк. Әзерлек этабы булырга тиеш. Моны мен үзем мәдәният министрлыгында эшләгәндә бик күп үткәрдек конкурста, тәүге мәлдә бик ихлас үткәрдек, шуны әкренләп булхунды. Нәсен дигәндә, конкурсларга килә бик сибек әсәрләр. Моны бер вакыт Татарстанга барган, моны бер татар конкурсы үткәрәбез, татар пьеса конкурсы үткәрәбез. Безгә 150 пьеса килде. Мин әйтәм, шу 105 диме, шу мин әйтәм 105-тән өсәү генә ниләр кимәлдә эшкәртеп куйырлык, калган 2 бөтенләй эшкә шулаймы дигән. Шул һин кайдан беләһең ди? Әйтәм шулай, чөнки пьесага язып китерәләр, пьеса нимә икәнен белмәгән кешеләр. Димәк, пьесаның талаптары каты булырга тиеш. Каты, ул көчле, ул талаптарды аңлар кирәк, белер кирәк. Бына бүген проза әсәрләрен дә инсценировка яһап сәхнәгә сыгару тәҗрибәһе хәзер инде республиканың һәрбер театрын сәхнәдә күрергә мөмкин. Бына бу нисәдән карамакка дисек. Мана мин әле үткән елның июньдә генә әле минем премьерам булды. Талха агай Геннатуллинның 2 повестеннән 5 хикәянән инсценировка эшләп куйды Азат Надыргулов. Онда мына бик күп ниләр вакыйгаларны уйлап сыгарырга, бик күп ситуацияны уйлап сыгарырга туры килде. Чөнки проза ул икенче талаптар. Проза икенче анда хәбәр һөйләү. Бunda хәрәкәт булга төштеге вакыйга сәхнәлә күрһәтерлек, кешеләрне кызыксындырырлык вакыйгалар конфликт тудырыр кирәк. Прозада анда язучы аңлатып китәләр бар сүз белән генә. Шуңа ул зур аерма. Бunda шул 2 повесть, зур гына повестьтар 2. 5 бер драма әсәрен эшләү өчен 2 зур повесть һәм 5-6 хикәяне димәк бер урынга берләштерергә. Пьесага ул бер романның эченә кергән вакыйгалар, конфликтлар кирәк. Бuna ошо бүген башкорт әдәбиятында бары тик драматургияла гына ошондай драматик хәлме, әллә башка жанрдар буенча, мәсәлән, проза, шигърият буенча шундай иҗади күрсәтмә? Әле әлбәттә теге журнал тәрәфендә эшләмәгәс, ул тикен белмәйм, ләкин һидәм. Бөтә Россиядә шулай. Моны бу башкорт милли әдәбиятында гына түгел димәк. Ул бүген дөйем кызыксыну кәми әдәбиятка, мәдәнияткә. Бәлки әдәбият ошондай һанлы дөньяга ничектер яраклашырга тырышалар. Чөнки онлайн әсәрләр сыгуында күзәтеп барабыз. Белмәйм, моны нидәгенә журналларның тиражын гына караганда, моны һәр безнең агылның тиражы 2000, Мәскәүдәге элек 5 миллионнан сыккан журналларның бүген тиражы 3000, кайһылар бөтенләй ябылды. Касандыр иң күп укыган халык танылган. Хәзер моны әле мин 2 мең генә укыйбыз. Нигә бу кенескә күп кенә китап тапшыргайным. Һәйбәт кенә китаптар. Әле кичә барһам, шул бу кенес магазинына Ленинрабында ябылырга тора. Әйтәм, нигә ябылагыз? Кеше китап алмай. Моны кәмәне 40-ка кәмәне кызыксынса, элек монда килеп карап, хайлап алып, алмаһала карап китәйин. Һәр бөтенләй инмәйләр. Бу кенесләр
улар ябылырга мәҗбүр. Менә кызык кына инде. Һәм ошондой шарттарда иҗат итү ул нисек ул? Ну, иҗат ителергә була, Аллага шөкер, нигә театрларга халык йөри бит әле. Менә ошо авыру булуга карамайды, кешеләр куркмайдар, йөриләр. Менә минем Сибай театрында бардым. Әле һоңгы премьера гына, анда зал туп-тулы. Мен Сибайда апрель айында ла икенче бер премьера булган, анда ла халык йөри. Халык йөри театрга. Менә шул безне куандыра һәм безгә ана шул драматургияне һәр нитмәс кирәк. Югалтмас кирәк, үстерергә кирәк. Буга иң алда җаваплы әлбәттә мәдәният министрлыгы, һәрбер театрдар, режиссерлар улар көтеп утырырга тиеш түгел. Улар бит менә мәсәлән мен Сибайда яшәгәндә Фатхуссам агайда Сибай бәләкәй бит авыл маккына. Урамга сыккан авыл миңа якын тора иде Фатхуссам агай. Урамга сыккан һәм күрәлә мен ул күрә бит повестьлар, хикәяләр агырда басыла. Наил безгә пьеса. Наил менә ураган һәм шайтып менә ошо һуңгы Җитәкләп дигәндә һеҙҙе килтерде тимәк. Мен шуны аптырап яза башлаган пьеса. Бына якын арала һеҙҙең Агыҙел журналында яңы романығыҙ сығырға тора. Нимә тураһында булыу? Сөнки исеме бик үҙенсәлекле генә, Йән дип атала. Йән дип. Был кешенең йәне ул үлмәй. Менә без куркабыз үлемдән. Шулай бит бөтәбездә. Һәм чөнки без үҙебезне тән икән түгеләбез. Кеше ул йән. Был фантастик әҫәр тимәк. Түгел, фантастика түгел, реаль булган вакыйгаларга таянып язылган әҫәр. Көтөп ҡалабыҙ. Агыҙелдең киләһе һандарында сыға тимәк. Ну, шулай дип әйткәйне, редакция. Ҙур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Әңгәмәнең аҙағында бәлки йәш башлап яҙыусы ижадсыларға һеҙҙән кәңәштәр булыр, теләктәр. Ну, без күмәкләп шул әҙәбиәтте, мәҙәниәтте пропагандаларға тейешбеҙ һәм туҡтамай, белмәй, ҡарамай яҙышырға тейешбеҙ. Уларға уңыштар теләйем. Ҙур рәхмәт әңгәмәгеҙгә. Хөрмәтле тамашасылар, шулай итеп беҙҙең студияла драматург һәм яҙыусы, Рәсәйҙең атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре, Башҡортостандың атҡаҙанған сәнғәт эшмәкәре Наил Ғәйетбаев булды. Драматургия проблемалары тураһында һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт, һау булығыҙ.